Хәерле кичләр һәммәгезгә. Чираттагы атна информацион программасы белән эфирда Соба дулкыннары телевидениесе. Студияда Гөлназ Гатауллина һәм бүгенге чыгарылышта. Авыл җирлекләрендә халык җыеннары бара. Бөек Ватан сугышы вакытында Ленинград блокадасы төзелүгә 75 ел тулды. Соба Тимирман сериясендәге төнге чаңгы ярышларын кабул итте. Бу атна башыннан районыбыз авылларында халык җыеннары старт алды. Мәгълүм булганча, җыеннарда авыл кешесе район җитәкчеләренә үзен борчыган сорауларын җиткереп, хәл итәсе мәсьәләләргә ачыклык кертә. Авыл җирлегендә башкарылган эшләргә хисап ясала. Очрашуда район башлыгы Рәис Миннеханов, аның урынбасарлары һәм халыкка хезмәт күрсәтүче оешма предприятие җитәкчеләре катнаша. Әлфия Мөбәрәкова сюжеты. Ел башында авыл халкы җыелып, район җитәкчеләре белән очрашып, узган елга хисап, яңа елга йөкләмәләр ала торган чак. Гыйнварның 28-ннән авылларда җыеннар башланып китте. Иң беренчесе Арташ авыл җирлегендә булды. 3 авылны берләштергән Арташ җирлегендә бүгенге көндә 762 кеше яши. Җыенга халык бердәм килгән иде. Җирлек башлыгы Алмаз Әгъләмҗанов мәктәп, кибетләр, балалар бакчасы, китапхана, клуб эшчәнлегенә бөртекләп анализ ясаганнан соң, районнан килгән оешма учреждение предприятие җитәкчеләре чыгыш ясауга кереште. Соба һәм Теләче районнары буенча янгын күзәтчелеге инспекциясе җитәкчесе Айнур Галимуллин, Энергосбыт предприятиесе җитәкчесе Рафил Галимҗанов, Шәмәрдән телеүзәге җитәкчесе Айрат Хаҗиев, Соба һәм Теләче районнары буенча пенсия фонды начальнигы Фәридә Якупова, участок инспекторы Аяз Каюмов, кеше һәм урта бизнесны үстерүгә ярдәм фонды җитәкчесе Марат Шәймәрдәновлар чыгышларын халык күңел биреп тыңлады. Шушы ук көнне Нырты җирлегендә дә халык җыены булып узды. Нырты авыл җирлеге башлыгы Рафис Сәфәргалиевның еллык докладында һәр тармакның эшчәнлегенә ныклы анализ ясалган иде. Һәр ике җирлектә дә Соба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов катнашты һәм халык сорауларына җаваплар бирде. Бүгенге көндә Шытсу, Сатыш, Шыңар, Симет, Мишән авылларында хисап җыелышлары булып узды инде. Тимершык авыл җирлеге районда иң эреләрдән санала. 5 авылны берләштерә ул. Җирлек рәисе Айдар Хаҗиев һәр авылга аерым тукталып, һәр тармакны анализлады. Үзара салым акчаларының нинди максатларда тотылуын бәйнә-бәйнә әйтте. Тимершыклылар җыенга аеруча зур хәстәрлек белән килгәннәр. Ел дәвамында эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре белән бергә пропаганда алып барган Дамир Мөхәммәтҗановка, Соба дулкыннары телерадио компаниясе коллективына, юл йөрү кагыйдаларын яхшы үзләштергән һәм конкурсларда җиңү яулаган бер төркем укучыларга дипломнар һәм мактау кагазлары тапшырылды. Җыенда Соба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургалиевич Миннеханов катнашты һәм ул бүгенге һәм киләчәк вазгыятьне яктыртып чыгыш ясады. Сугыш. Бу кешелек өчен иң куркыныч сүз. 872 көнгә сузылган Ленинград блокадасы әнә шундыйлардан. 27 гыйнвар көнне Бөек Ватан сугышы вакытында Ленинград блокадасы өзелүгә 75 ел тулды. Тарихи чыганакларда 1942 елның кышында Ладога күле аша күп кенә балалар Казанга җибәрелгән дигән мәгълүмат билгеле. Азат ителүчеләр арасында лесхоз картлар һәм инвалидлар интернат йортында яшәүче Ринат Исхаков та бар. Ринат абый өлкәннәр йортында 2001 елдан бирле яши. Сугыш урлаган балачак дигән сүзләр нәкъ менә аның язмышына туры килә. Куркыныч көннәр башланганчы әти-әнисе 3нче номерлы фарфор заводында хезмәт куя. Гаиләдә ул икенче бала. Әтисе Сиддик фронтка китә. 3 бала белән калган Зәйтүн апа блокада чолганышыннан азат ителеп, туган ягы Балтач районының Салавыч авылына озатыла. По приказу Сталина из Ленинграда были в срочном порядке женщин с детьми эвакуировать. Вот и таким образом на Большую землю нас эвакуировали. И таким образом вот в Татарстан, Балтачи, как бы там дедушка с бабушкой наши, прямые родственники. Вот отдатом Салавыч, это слышали? Вот отдатом. Вот, ну там, в смысле, вывезли когда, отдатом, после блокады отдатом. А потом обратно Ленинграда, обкатывали анда Ленинградка, анда, так сказать. Вот поэтому, так сказать, и ощутился таким образом на родине предков, в Татарстане. Кстати, день рождения провел среди русской нации, а вот теперь наша, как говорится, наш старости лет, грубо говоря,
живу теперь на родине моих предков. Әтисе хәрби диңгез флотында хезмәт иткән. Аның батырлыкларын Ринат абый хәзер дә зур горурлык белән искә ала. Он защищал Кронштадт. Тогда, если вы историю военную помните, вот немецкие корабли, они все хотели Кронштадт захватить, а Кронштадт их не подпускал близко даже. Там такие даже артиллерия такая стояла, что они не могли подплыть там за 100 километров. Их, как говорится, топили корабли. Сам даже Гитлер сказал о том, что, говорит, как это так, что это такое? Говорит, Ленинград, какой-то Кронштадт там, значит, захватить. А в Кронштадте у нас были самые, как говорится, стоял крейсер Киров. Это самый, когда специалисты военные, они когда, значит, начали изучать, крейсер Киров, оказывается, самый сильный корабль в мире был. Самый. Ни у немцев, у англичан таких кораблей не было, а у нас вот крейсер Киров стоял. Он тогда в то время не только пушки, у него, как говорится, и ракеты уже были. А тогда еще только хотели другие страны. А у них были. Короче, они, собственно, так не могли, как говорили, с моря, как говорится, захватить Ленинград. Вот благодаря этому крейсеру Киров самый был сильный корабль, потом историки говорят, такого корабля в мире ни у англичан, ни у немцев не было, как этот корабль Киров был. Вот он со стороны залива, Финского залива. Вот немцы хотели с кораблями войти, как говорится, с залива, а крейсер Киров стоял, как говорится, их пух и прах, как говорится, разнесся, их корабли. Они, как говорится, сколько там, 13 кораблей что-то немецких были. Так что один корабль только спасся немецкий от крейсера. Вот таким образом, значит, вот они со стороны Финского залива, они так и не сумели замкнуть блокаду. С суши они замкнули, а с моря они так и не сумели замкнуть. Поэтому вот они, то, что, как говорится, еще блокадники, которые женщины с детьми жили, вот из Финского залива там продукты доставляли, потому что железной дороги все ничего не было. Вот только Финский залив был, кораблями только доставляли и все. Это по приказу Сталина. Тынычлык урнашуга Исхаковлар гаиләсе кабат Ленинградка кайта. 7 еллык мәктәпне тамамлаганнан соң Ринат абый 4-нче номерлы училищеда белем алган. Узак еллар лаеклы ялга чыкканчы сөт заводында шофер булып эшли. После блокады ремесленное училище. Там, значит, на токаре учился. 2 года учился, 2 года отрабатывал на заводе Ворошилова. И потом, значит, вот на заводе Ворошилова отработал 2 года, и потом армия. Попал в армию, в Воркуту охранять заключенных. Вот я там охранял 2 года, 3 месяца охранял. Тундра, кругом тундра, это не то, что вот Воркута называется, а мы еще дальше Воркута. И здесь в Советском Союзе даже не знают, что там есть такой городок, Холмирию называется. Такого вообще ни на карте, никто абсолютно Холмирию. А там, значит, угольные шахты были. Это единственное, вот Донбасс, обычно весь Советский Союз, особенно Урал страдал. У нас на Урале все военно-промышленное было. А с Донбасса они до войны получали, из Донбасса получали. А когда немцы заблокировали Донбасс, все, и вот из Ленинграда, значит, там, они там, короче, поставляли, короче, кораблями вот, на Урал. В общем, это такая история, в общем. И там уже, если вот выезжали, потом на поезд и на Урал отправляли. Бөек Ватан сугышының юбилей медальләре, блокадалы Ленинградта яшәүче билгесе, күп төрле грамоталарга тагын берсе, Ленинградны азат итүнең 75 еллыгына багышланган истәлекле медале өстәлде. Аны район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов тапшырып, үзенең рәхмәт, хөрмәт сүзләрен җиткерде. Чарада халыкны социаль яклау идарәсе җитәкчесе Марсель Хуҗин, Саба һәм Теләче районнары буенча хәрби комиссар Фәни Закиров һәм башка рәсми затлар катнашты. Вам пришлось много пережить, да? Не дай бог нашему будущему поколению все это пережить. Но несмотря на все эти трудности, которые вам пришлось пережить, вы на сегодня же здесь, рядом с нами. Да. Живой пример. Да, как говорится, да. На уровне предков. Да. Да. Живой пример для нас, для будущего поколения. Да. Еще раз вам здоровья, самое главное. Спасибо. Будь здоров, остальное все прибудется. Еще раз с праздником. Спасибо.
Никто не забыт, ничто не забыто. Һәр көне үзе бер айга торырлык шушы вакыт эчендә фашист илбасарлары Нева ярындагы Герой шәһәргә 150 мең снаряд, 102 мең яндыргыч бомба һәм 5 меңнән артык зур җимергеч көчкә ия фугас бомба ташлый. Ленинградлыларның күбесе ачыктан һәм салкыннан үлгән. Исхаковлар гаиләсенең исән калуы Худайның иң зур бүләге. Бүгенге көндә Ринат абый якты, барлык уңайлыклары булган җылы бүлмәдә гомер кичерә. Биредә эшләүче кызлар аны тәмле теле, ягымлы сүзе белән иркәләп яши. Районга язмыш 2001 елда алып килгән, ул вакытта эшләп торган Саба интернатына урнаштырылган булган. Менә шушы 2001 елдан бирле безнең интернатта Ринат абый яши. Ул үзе тумышы ягыннан Санкт-Петербургта туган. Санкт-Петербургта блокаданың иң аянычлы вакытта ул шунда яшәгән. 1943 елда ул Ладога күле аша булган юл аша олы җиргә чыгарлык һәм исән калган. Аның шулай ук 1941 елда туган сеңлекәше Нурҗихан апа бар иде. Ул аны озак еллар дәвамында Санкт-Петербургтан килеп Ринат абыйны хәлен белеп торды. Ел сайын килергә тырышты. Ләкин менә 1918 елда аның сеңлесе үлеп китте. Ринат абый менә яше өлкән булуга карамастан инде аңа хәзер 82 яшь. Шундый тормышның авыр мизгелләрен кичерүгә карамастан бүген дә генә ул үз яшенә бик хәрәкәтчән, тере, сәламәтлеге аның шулай ук әле үз яшенә караганда бик яхшы дип әйтеп каласы килә һәм ул менә бу безнең интернат эчендә бик күп чаралар үткәрелә инде. Һәрберсенең актив катнашучысы җанын, тәнен биреп әле матур итеп яшим дип яшәп йөри. Һәр вакыт көр күңелле, башка яшәүчеләргә, шул ук вакытта монда эшләүчеләргә һәр вакыт теге яхшы мөнәсәбәттә. Анда ничектер менә шушы бар бит инде Россия буенча Санкт-Петербургта эшләгән, яшәгән, туган кешеләрнең менә тәрбиясе икенче була дигән. Алар аеруча кешелекле кешеләр, Петербург кешеләре. Ринат абыйда ул сыйфатлар бөтенесе дә бар. Ринат абыйның моңар шөгыль хәлен белеп торган сеңлесе дә узган ел бакыйлыкка күчкән. Гомер кышын ул ялгызлыкта каршы алмый, мондагы уңайлы мөхиттән ул канәгать булып яши. Ленинград блокадасының тагын бер тере шаһиты Хәмит ага Маметов бүгенге көндә Шәмәрдәндә яши. Ул улы һәм килене, оныклары белән зур, иркен, матур йортта гомер кичерә. Ленинград блокадасы өзелүгә 75 еллык медален аңа җитәкчеләр тапшырды. Яше 90-нан узган Хәмит ага әлеге котышкыч фаҗигаләр турында безгә бәйнә-бәйнә сөйләде. Мин башта Волхов фронтында булдым. Шуннан Волхов фронтынан Ленинград фронтына күчтегәннән нәре анда Ладога күле бар. Кырыенда, шул Ладога кырыенда без немецне шуннан кертмәс өчен шунда сугышта булды инде. Постоянный. Анда бер тимер юлда бар иде. Шул тимер юлдан 2 вагон тагып кыра паровоз инде иртә кич. Ул бик әкрен кирә инде. Ну аны һаман атып та тимер юлга теге. Инде без шул тимер юлны алдыр өчен сугыш бара монда. Менә шушында аларны көчсезләндерү өчен бик зур корал безнең 96 килограмм бер снаряд. Авырлыгы аның ерактаган әйттеләр 3 километр хатлы оша икән дип. Мин антын 3 километрын белмәдем. Без ярты километрда калгандырмы? 1 километр тирәсе булгандырмы? Шул тирәдә без шуларны безнеңкеләрнең алдында бит тегеләр немецләр бар бит инде шунда. Җыелганнар танк, не коралы битнесе. Менә шушыны аларны туздыру өчен без шул брасетнерләр, миналар белән ышрабыз. Ул без корган угольниклар ул хатта угольникка 8 снаряд салабыз, корабыз.
Онда шунда уннап ишләп китә ул шундый корылмалар. Безнең генә түгел бит. Менә шуны команда булар бер вакытта огонь дигән бөтенесе бер ел ошып китә. Алар күренеп шулар шуның хәтле булып. Баралар да теге янлары беткәчнән үттереп тигендә төшәләр. Менә шунда инде исән калганы белмим аның. Аңгыраганы да күп булган инде аның кайсы вакытталар пенин чыгалар шунда. Менә шул сугышлар барды бездә. Шул сугышларны барып, шулай иттереп, менә шул әле 4 көн постоянный атыш булды. 4 көн. Анда күп тонналар тимер ышкандыр. Хамид абый, сез менә кайчан аннан киттегез? Бу туган якларга кайчан кайттыгыз? Шуны әйтегез әле. Туган якка кайтканчы аннан без Ленинградны освобождеткәчнән киттек инде дәлше. 5 ай шамасы Советлар Союзында сугыш барды да Эстонияга барып чыктык. Эстония уже май айы инде. Җәй көне. Аннан инде Эстониядан һаман немесне куа бездә шул солдатлар белән шулар артыннан барабыз. Безнеке бит аларны глушить итү өчен зур снарядлар бара. Безнең белән катюшалар да була, башкасы да күп инде. Корал күп булды, Аллаһка шөкер. Аннан инде Ригага барып чыктык. Ригадан соң Латвияга килеп җиттек. Шулай итеп Балтик диңгезе буеннан немесне без шулай куып бара ул төшне чистаттык. Аннары Великий Лукойга китерделәр безне. Великий Лукой шәһәре әле немец кулында калган булган. Ул бу яктан без әйләнеп барып чыктык бер авылга. Аннары зур булым. Булымның теге ягында, булымнан соң зур су ага. Суның теге ягында Великий Лукой безгә хәзер инде. Менә шунда бардык. Бер квартирага кирдек инде. Куйдылар. Бер хозяйка кирде дә, "Нигә килдегез?" диде. Бу инде безнең лейтенантка. "Менә сез освобождениегә килдек" диде. "Сезнең күкләр бик күп килде инде, монда бар да шунда калды" диде. Минем шул бер хәтердә калган. Шулай итеп шунда без шушыннан турып Великий Лукойга команда белән икенче көнне дә аттык. Менә шушы январь инде бу һамында. Икенче январь инде бу. Икенче январь. 45-нче ел январь. Шунда Великий Лукойның шәһәренә команда булган безгә дә түгел, анда атышы күп булган. 2 сәгать подготовка булды. Шуннан соң ана Елгага Волга суына лодкалар корылган. 2 яктан 2 танк килде дә шуналар агызып күпер ясап куйдылар тизгенә. Шул күпер булып эшләнгән тигендә кайда инде су буенда бер җирдә. Шул аны беркетелгән палавай токтары җәйелгән. Шуннан танклар ясап китте, без дә чыктык. Шул Великий Лукой аша киттек инде без аннары тагын шул Балтик диңгезенә хәтле без сугышта бардык. 45-нче елда. Менә шулай итеп шунда аннары инде сугыш бетте дигән хәбәр булды инде безгә. Менә шул. Саба дулкыннары телевидениесында яңалыклар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Дөньяда иң зур байлык белем, ди татар халык мәкалем. Инде белем бирүдә мәктәп, уку йортларының зур эшчәнлек башкаруы һәммәбезгә дә мәгълүм. Узган атнада без сезгә байлар сабасында урнашкан Саба аграр көллиятендә укучыларның тормышы турында сөйләгән идек. Бу атнада Саба дулкыннары телерадио компаниясе журналистлары кабат көллиятта кунак булды. Очрашу уку йортының яңа корпусында актлар залында үтте. Иң элек укучылар өчен көндә үткәрелә торган линейка шаһиты булырга туры килде. Бу чара үзе рухи тәрбия бирү дәресе кебек, чөнки директорлары Закирҗан Бикмөхәммәтов күзгә
күз очрашып, студентларга уку-укытуда киллияткә кагылышы булган яңалыкларны җиткереп кенә калмый, тормыш фәлсәфәсе нечкәлекләре белән дә таныштыра. Рухи тәрбия бирүнең тагын бер төре ул студентларның талантлы якларын ачу һәм аны үстерү. Көн саен линейка кысаларында берәр төркем укучылар алдында билгеле бер теманы сайлап алып җырлы биюле чыгыш ясый. Бүгенгесе исә сәламәтлеккә багышланды. Бу линейка башкаларыннан аермалы булды. Студентлар каршында Сабал укымнары телерадио компаниясе директоры Әлфия Мөбәрәкова һәм журналистлар Гөлшат Галиәкбәрова, Гөлназ Гатаулиналар да чыгыш ясады. Очрашуның төп максаты студентларны журналист һөнәре белән якыннанрак таныштыру иде. Киләчәктә көллияттә белем алучы студентларның җанлы тормышы турында радио һәм телевидение киңлекләрендә ешрак танышырга мөмкин булачак. 26 гыйнварда Яңа ел чыршысы бизәлеше буенча Татарстан шәһәрләре һәм районнары арасында республика бәйгесенә йомгак ясалды. Конкурс нәтиҗәләрен Татарстан Республикасы Хөкүмәт йортында муниципаль берәмлекләр советы рәисе Әгъзам Гобайдуллин игълан иткән. Җиңүчеләргә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов дипломнар тапшырган. Әгъзам Гобайдуллин белдерүенчә, бәйге 25 декабрьдән 25 гыйнварга кадәр Татарстан шәһәрләре, районнары арасында 6 номинация буенча уздырылды. Бәйгедә шулай ук авыл торак пунктлары арасында да иң яхшылары сайлап алынган. Шулай итеп, муниципаль районнар арасында иң яхшы яңа ел бизәлеше өчен беренче урынны буа алган. Үз номинацияләрендә беренче урынга Республика башкаласының Совет районы, Түбән Кама һәм Чүпрәле районнары да лаек булган. Шәһәр тибындагы бистәсе булган авыл районнары арасында Үзәк чыршыны иң яхшы бизәү номинациясендә Сабан муниципаль районы быел да беренче урынны яулады һәм 1 миллион сум күләмендә премиягә ия. Авыл җирлекләрендә чыршыны иң яхшы бизәү номинациясендә җиңүчеләр республиканың 5 зонасыннан сайлап алынды. Төньяк-көнбатыш зонасында Шәмәрдән авыл җирлеге икенче урынны алды. Бүләк 200 мең сум. Спорт яңалыклары турында. Узган шимбәдә бойлар сабасында Тимерман сериясеннән төнге чаңгы ярышлары узды. Суык булуга карамастан ярышларга Россиянең 7 төбәгеннән катнашучы килде һәм стартка басты. Тимерман сериясеннән булган чаңгы ярышын Саба районы быел икенче мәртәбә кабул итте. 350дән артык спортчы төрле дистанцияларда үз көчләрен сынап карады. Тимерман спорт ярышлары сериясе директоры Вадим Янгиров ярышларда төрле яшьтәге һәм төрле спорт әзерлегендәге кешеләрнең күпләп һәм бердәм катнашуы мөһим булуын ассызыклады. Шаңгы спорты белән мавыгышларны көчле салкыннар да куркыта алмады. Настроение замечательное. Я думаю, что у всех спортсменов тоже оно такое же. Вот. Нас пугали морозной погодой, но я думаю, вы сами ощущаете, что для спортсменов это вообще очень хорошо. Потому что нет ветра, нет сильной влажности, а морозец он только поддает задору. Поэтому я думаю, что сегодня все будут очень довольны. Я в прошлом году здесь принимал участие. В этом году просто не успел никак по лыжам подготовиться. А, конечно, я и в прошлом году участвовал, и в этом году еще в тренировочной форме всю 5-километровую дистанцию пробежал. Балалар ярышында 40 спортчы уңышлы старт алды һәм финишка килеп җитте. Һәм 300 метрлы дистанцияны үтүдә волонтерларның ярдәме зур булуын да әйтеп үтәргә кирәк. Вообще очень радостно, что именно детки начинают новый сезон 2019. Всегда радостно. В прошлом году впервые делали старт на лыжах, и в этом году тоже очень рада, что больше народу, не испугались холодов. Огромное спасибо участникам, их родителям за то, что не побоялись, пришли, стартанули, финишировали и получили свои заслуженные награды. Радость, улыбки. Сейчас пойдут все вместе чай пить с треугольниками вкусными. Сабинка елгасының искиткеч матур яр буе спортчыларга, көч бирергә килгән җанатарларга да бик ошады. Ярышта катнашучылар арасында Башкортстан, Удмуртия, Киров өлкәсеннән килүчеләр дә бар иде. Мәсәлән, Латифа Мөбәрәкшина Малмыш районының Яңа Исмәил авылы кызы 2 километрлы дистанцияны өлкәннәрекләр белән сынатмыйча узды. Бүген ярышка килдем, әти белән и апай белән. Мин шудым, апалар, абылар уздылар, но мин дә калмадым. Бойлар сабасыннан Әмин абый, Илдар һәм Алсу Миннугуловлар гаилә белән ярышта катнашты. Әлеге гаилә бер генә чаңгы ярышында калдырмаска тырыша. Бер тур катнаштым, классика белән йөрдек. В этом году решили попробовать коньком. 5 километрга. Физкультура дәресләрендә шуганда мине ул көнне уже шумый бүтән кич белән. Салкын булса мине бик чикмәм инде. Аннары если салкын түгел, то мине чыгам. Әти белән барам. 5 километрлы дистанцияда 115, 15 километрда 111 спортчы чаңгыда узышты. Әлеге дистанцияларда райондашларыбыз Рамил Шакиров, Камиля Слейманова, Сабина Хабирова, Руслан Миннугуловларның җиңүче булулары аеруча куанычлы.
28 январь көнне Саба муниципаль районының хезмәт коллективлары һәм авыл җирлекләре ират командалары арасында мини-футбол буенча Саба зонасы буенча район чемпионаты тәмамланды. Уеннар Саба һәм Шәмәрдән зоналарында барды. Саба зонасында чемпионатта барлыгы 10 команда катнашты. Узган шимбәдә финалга чыккан командалар үзара көч сынашып, җиңүчеләрне ачыкладылар. Бүләкләү тантанасында район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов, яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов, район электр челтәре Сабагаз һәм Саба юл идарәләре җитәкчеләре, икшермә авыл җирлеге башлыгы катнашты. Хезмәт коллективларының ират командалары арасында мини-футбол буенча район чемпионаты югары лигасы нәтиҗәләренә караганда 3нче урынга Сабинский Окна командасы, 2нче урынга Икшермә, ә инде 1нче урынга РЭС командасы чыкты. Шулай ук актив катнашкан өчен Саба яшьләре командасы да бүләкләнде. Иң яхшы капкачы номинациясендә Икшермә командасыннан Инсаф Дәүләтов, иң яхшы уенчы номинациясендә Сабинский Окна командасыннан Ильфан Каримуллин һәм иң яхшы бомбардир номинациясендә РЭС командасыннан Султан Рафиков бүләккә ия булдылар. Барлык җиңүчеләр һәм призерлар шулай ук турнирның иң яхшы уенчылары мактау грамоталары һәм акчалата призлар белән бүләкләнделәр. Одна информацион программасында бүген сезгә җиткерәсе хәбәрләребез менә шулар иде. Ә безнең телевизион эфирыбыз алга таба дәвам итә. Рекламадан соң җирле бүләк тапшыруын карагыз. Сау сәламәт булыгыз һәм хөрмәтләнеп яшик.